Исәнмесез. 15 май Халыкара Гаилә көне. Казанда, Татарстанда, бөтен татар дөньясында бу көн билгеләп үтеләчәк. Без дә шушы чарага әзерләнәбез һәм бу чарага гына түгел, чөнки хәзер бөтен дөнья татар конгрессы татар милләтенең үсеш стратегиясен эзли. Миграция ул да бит стратегик мәсьәлә, демография белән бер юлы. Һәм бу темага бүген кагылуның тагы бер кызыклы сәбәбе бар. Мамадыш районында демография буенча район программасы күптән түгел район советында кабул ителгән. Менә нинди кызык вакыйгалар кисешә шушы бәйрәм алдыннан. Студияга чакырдык біз Мамадыш район советы депутаты Айгөл Нурисламованы. Айгөл ханым, әйдәгез, аңлатып китик инде, менә бу демография темасын сезнең район советы ни өчен тикшерде, аның мөһимлеге нидән тора? Иң беренче, мин бик шатмын. Безнең менә бу утырылышка шундый сорау күтәрелгән өчен. Чөнки бу сорау инде күптән яши иде, ләкин шуның хәтле зур иттереп каралмаган иде. Ни өчен? Чөнки без күрәбез, бу проблема җитди. Без күрәбез моны цифрларда. Бер санат итегез, сезнең үзегезнең, әтиегезнең, әнигезнең ничә баласы бар? 3 баласы. Минекеләрнең 7. Һәм үзеңнең ничә бала? Минем 2 бала. Минем апаның 2 бала. Һәм кечкенә сестренканың 3 баласы. Күпләрнең шул 5-6 балалы гаиләдән туып та бер баласы булганы бар, булмаганы да бар. Шулай булгач, берничә дистә елдан соң бу гаилә, бу җәмгыять кая бара инде? Бу менә сорау мине һәм бәлки хатын кыз буларак тагын борчыйдыр күбрәк. Чөнки мин бик янып бу сорау өчен йөрим. Һәм безнең районда бу проблемага күп чаралар үтә. Һәм ниһаять шушы бер программа булып кабул ителәчәк. Моны инде без советта карадык һәм исполнительный комитет моны кабул итәчәк. Төп күрсәткечләр нәрсәсең монда? Демография мәсьәләсе Мамадышта минемчә бик начар булмас, ләкин һәр районда да авыл җирендә халыкның кимүе, шәһәрләрнең бераз үрчүе күренә инде. Булай барса, авыл җирендә бөтенләй халык калмаска, бәлки апалар, әбиләр генә калырга мөмкин, бабайлар дип шундый уйларга бар тора мөмкинме? Ничек Мамадышта бу мәсьәлә? Менә муниципалитетлар, алар бит инде халык белән бик якын эшлиләр. Хакимият бик якын эшли. Алар бүгенге көндә алар иң кызыксынган хакимият булып торалар. Халык саны үссен, халык шушы районда калсын. Иванов мәле? Анатолий Петрович бу мәсьәләгә инде бик кызыксына инде бу. Бик аның турында уйлый, киләчәге турында уйлый районның, димәк. Хәзер ул шушы утырылышта максат куйды. Бүтән мәктәпне бетергән балаларны һәр берсен институтка кергән икән, бу институтта аны күзәтергә, аннары институтны тамамлагач, аны районга кайтарыр өчен шартлар тудыру, аны белән шәхсән һәр бер кеше, һәр бер бала белән эшләү турында максат куйды. Мамадыш авылларыннан күчеп китүчеләр кая китәләр? Өйрәндегезме алар? Мамадышка китәме, күрше авылга китәме, Чаллыгамы, Казангамы? Менә без күргәнебезчә инде Мамадыш шәһәрендә кеше саны арта. Сез сайланган район округта авыллардан ничексең? Кызганыч, мин сайланган районда халык саны артмый. Инде улар ул? Ул Амары, Рогазина, Вандовка һәм башка. Минем монда бу округның бик бер яхшы ягы бар. Минем округ, беләсезме, Кама тирәсендә урнашкан һәм киләчәк перспективада шушы Кама буенча күпер салыныр дигән сүз йөри. Түбән Камага туры күпер. Булай табигать матур бит ул якларда. Biz уйлыйбыз инде шушы табигать җәлеп итер
кешеләрне һәм Нижнекамскидан, Чаллыдан кешеләр безнең округка кызыгып килерләр. Шушы табигатькә. Без беләбез бит инде яшеллек һәм су булганда, бу икесе бик сулау, сәламәтлек өчен бик яхшы туры килә инде кешенең яшәвеше өчен. Район программасында димәк язылган Мамадаштан күчеп киткән, укырга киткән балалар, яшьләр кире кайтырга тиеш үзләренә. Тагын нинди чаралар күз алдында тотыла шушы программа буенча? Әйтергә кирәк, бүген Мамадыш күп гаиләлеләрнең лидеры булып тора. Безнең Мамадышта менә бик күп льготный программалар бар. Балалар бассейнга йөриләр, башка сәнгать үзәкләренә йөриләр. Бу барсы да түләүсез. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда балалар туу һәм балаларның саны артуының перспективасы бар. Яшин дигән кешегә димәк шартлар тудырыла. Һәм анда барыбер ничектер яшәргә теләмәү, күчеп китәргә теләү яки гаилә мәсьәләсе бар. Менә анда сезнең программаның бер битендә өйләнү һәм аерылу темасына карата саннар китерелгән. Бу башка төбәкләрдәгечә бу районда ничегрәк тора Мамадышта өйләнүчеләр һәм аерылучылар. Алар һәр районда да бер чама дип уйлыйм инде. Гомумән әйткәндә, менә бу тенденция, аерылу тенденциясе һәр бер җирдә, һәм шәһәрдә, һәм Казанда, һәм авылларда бер төрле. Тенденция бер төрле. Әйтергә кирәк, бу 40% аерылалар. Өйләнүчеләр саны артамы? Ул бер тирәдә бара. Бер тирәдә, менә без күрәбез бит монда график буенча бер тирәдә арта инде, бу бит табигый хәл. Бу безнең 90-нчы еллардагы балалар. Аерылгач, димәк, өйләнүчеләр аерылгач, аерылучылар да булып чыга инде. Әйе, әлбәттә. Аерылган гаиләләрдә күп балалар туарга дип көтәргә мөмкинме? Бәлки алар икенче тапкыр өйләнеп бик үсеп китәргә мөмкинме? Ничек сезнең тәҗрибә күрсәтә депутат буларак халык арасында йөргәндә? Сез беләсезме, менә минем өчен гаилә ул бит шундый бер бүген килдем гаиләгә, иртәгә киттем, икенче көн килдем, тагын бер гаилә төзедем. Менә шушы гаиләдән ниндидер бер җитди гаиләгә җитди караш кирәк. Бүген беләсезме, ул төпле булырга тиеш гаилә. Мин бик борчылам шундый гаиләләр өчен. Бер гаиләдән ир китә, икенче гаилә төзи. Бу матур күренеш түгел дип уйлыйм мин. Бу гаилә төпле булырга тиеш, ул бер тапкыр төзелергә тиеш һәм гомергә бер тапкыр төзелергә тиеш. Безнең әти-әниләребез гаилә төзегән авыр шартларда, итмәк җитмәгәндә, кием җитмәгәндә 6, 7, 8, 9 бала үстергәннәр, аларның күпчелеге үскән инде. Хәзер тормыш җиңелрәк, ләкин барыбер акча җитми дип шул ягына бар белән аерылудан башка. Ана хәзер нинди киңәш бирәбез кешеләргә? Беләсеңме, үзәк Азиядан килгән, Урта Азиядан килгән кешеләр, гаиләләр күрәбез бит. Ертеп киләләр. Мөселманнар, 5-6 бала ертеп киләләр, яшь кенә кешеләр. Без бит хәзер менә шундый чарада яшибез. Без хәзер үк шушы минутта бер результат көтәбез. Менә безгә хәзер үк кирәк ул, беләсезме? Нәтиҗә кирәк. Һәм гаилә ул, беләсезме, эш. Ул һәр вакыт гаиләдә ниндидер авырлыклар бар. Ул авырлыкларны бергә кичерергә, өйрәнергә кирәк. Һәм иргә, һәм хатынга бергә кичерергә, өйрәнергә кирәк. Моңа ярдәмче булып безгә психолог, психотерапевтлар килергә тиеш. Беләсезме? Бармы соң алар? Кызганыч, алар бик күп консультациялар бирәләр кешеләргә. Алар эшкә яллаучы юк. Мин беләм, кайбер зур проектларда, бизнес проектларда психолог ярдәменә 0,6% бюджет салынган. Акча салынмаган. Менә безгә бүгенге көндә өйрәнергә кирәк. Ир белән хатын арасында булган кыенлыкларны
бергә күчерергә. Монда только гел Жеңіп психолог. кешіріп шыға, ничек тә кешірергә сөйләп Әйе. китәргә балалар турында белән. Шулай. Ул гаилә, ул бәйрәм түгел. Ул менә туй булган, ул бәйрәм түгел. Ул бик җитди эш. Гаиләне төзү, гаиләдә яшәү, аның турында һәрбер кеше үзе гаилә төзегәндә уйларга тиеш. Ягъни район хакимияте һәм сезнең совет әле бу мәсьәлә белән шөгыльләнә, шартлар тудыра. Татарстанда өмет бармы бу темага игътибар җитәрлекме? Сез бит инде башка оешмалар белән дә танышып йөрисез, менә бу ЗАГС эшләре белән дә ничегрәк күренә. Бу сәясәткә Татарстанда игътибар җитәрлекме? Беләсең, менә безнең бит инде нәтиҗә ясау сессиялары була ел башында. Һәм һәр вакыт biz Татарстан правительствосыннан безнең бер представитель килә инде. Вакил килә. Бер вакил килә. Бүген мәсьәлә безгә районда әйтелде. Бу мәсьәлә халык санын арттыру мәсьәләсе, бу сезнең муниципалитетның соравы. Моның белән сез эшләргә тиешсез. Мин уйлаганча, бүгенге көндә медицина оешмалары тагын да яхшы булырга тиеш. Аларның анда барырга теләк булырга тиеш. Беләсезме? Аңлашылды. Депутат, район советы депутаты Айгөл Нурисламованың балаларны үстерергә теләге, тагы да күбрәк тудырырга теләге булсын өчен һәм башка бик күп меңнәрчә, йөз меңнәрчә аналарның аларга кирәк шифаханәләргә, поликлиникаларга барганда күңелле булсын, аларга шартлар, киңәшләр биреп торсын һәм ул җиңел генә шартлар булсын, артыннан ялынып йөрү түгел. Шундый мөгаләмә яхшырак булганда, шартлар булганда балалар да, демографиядә, гаиләләр дә булачак. Шулай дип өметләргә буламы? Әйе, әлбәттә. Кирәк яхшыртырга. Менә медицинаны безгә кирәк яхшыртырга. Бу безнең беренче төп максат булырга тиеш. Якынлашып килгән гаилә көне белән сезне тәбрик итәбез. Сезнең алдыгызда Мамадыш район советы депутаты Айгөл Нурисламова чыгыш ясады.